Hayırlı kеш, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә 8-нче халыкара сәнгать фестивале Филармониада дәвам итә. Продолжается программа 8-го международного фестиваля искусств Филармониада, которая представляет вам Татарская государственная филармония имени Габдуллы Тукая при поддержке правительства Республики Татарстан. В разные годы в рамках фестиваля выступали музыканты из США, Южной Кореи, Польши, Индии, Турции, Казахстана, Грузии. И с каждым годом рамки нашего фестиваля, рамки филармониады только лишь расширяются. Сегодня на фестивальной сцене два прославленных творческих коллектива нашей республики, которые сами успешно гастролируют во многих и многих странах Европы и Азии. В июне 2015 года по приглашению китайской стороны в 3 городах Китайской Народной Республики состоялись совместные гастроли Государственного ансамбля фольклорной музыки Республики Татарстан и ансамбля танца «Казань». И эту концертную программу «Безнең Ахаң» мы представляем сегодня вашему вниманию. Но до начала нашего концерта вы станете свидетелями приятного события. Для вручения награды директору Татарской государственной филармонии имени Габдуллы Тукая Кадиму Назыровичу Нуруллину на сцену приглашается президент Союза строителей Республики Татарстан Рим Шафикович Халиков. Рәхим итегез, сәхнә түренә. Hayırlı kеш, hürmetli тамашачылар. Benim mında шығуның сәбәбін меңа өзім айтып тұрға керек ме әйттілер енді. Мына 8 ел артта шушы мәдәният йортынан хикмәт карары буенча бу мәдәният сарайы филармонияга берилгәннән соң монда зур капитальный ремонт ясарга булдык. Әлмәттән жилстрой акционерлык оешмасы, аның җитәкчесе Әнәс Назипов Шавалиев, башка организациялар, бүтән бездә монда дәрәү кирештек эшкә. Менә хәзерге көндә ничек итеп эшләп бетергән булса, хәзердә менә бу бина шул ук хәлдә. Мондагы барган эшләр, эшнең эчтәлеген без гел карап торабыз, монда йөрибез. Сәхнәгә безгә бик еш менәргә туры килмәй, но без астан карап гел күреп торабыз. Шуңа күрә Татарстанның төзүчеләр бердәмлеге бер карадан шундый карар чыгарды. Филармонияның директоры Кадим Назыр улына Татарстанның безнең үзебезнең берләшмәнең иң зур исеме ул мактау исеме, русча әйткәндә почетный строитель или мактаулы төзүчесе дигән исемне аңа медален һәм исемен бирергә булдык. Рөхсәт итегез. Бик матур медалебез. Бик Поздравляем, котлыйбыз сезне. Кадим Назыровичның бик зур планнары, бүген менә аның белән зирәк сөйләшеп алдык. Бу бинаны тагы да зурайтырга, бу мәдәният үзәге Татарстанның йөзек кашы, Казанның йөзек кашы булырдай матур аның планнары бар. Менә шуларны үтәргә сезгә минем иң изге теләкләрем. Мен инде теге медаль алучы буларак бер-ике сүз әйтергә тиешмендер. Беренчедән, бик зур рәхмәт. Бу үзегез күреп тордыгыз, хәер операторлар тотындылар, фанфара бирергә. Ә без менә бер ярты сәгать элек кенә үзебездә генә алыш-биреш ясамакчы идек.
каршы килделәр, артистлар әйттеләр, нишләп ананда гына эшлисез, монда чыгып эшләгез диделәр. Мин беренчедән бик зур рәхмәт әйтәсем килә шушы бинаны булдыруда катнашкан һәрбер безнең җәмәгать һәм дәүләтебез кешеләренә, аның беренче башлап инде әлбәттә без Минтимер Шәриповичны искә алырга тиешбез. Чөнки әлеге бинаны ачканда ул үзе килеп шушы сәхнәдән безгә үзенең матур теләкләрен җиткерде. Икенче инде әлбәттә ул вакыттагы премьер-министрыбыз Рөстәм Нургалиевичка һәм ул вакытта без инде менә 8 елны кирегә әйләндереп санасак, шушындай сүзләр әйтелгән булган. Башка Кадим, син бездән акча сорап җөрмә инде, диде Минтимер Шәрипович. Мин әйттем, бу хәтле эшләгәннән соң Минтимер Шәрипович акча сорап йөрергә ят инде, эшләп күрсәтергә кирәк дидем. Инде күреп торасыз, 8 ел эчендә бик күп эш эшләнде кебек. Филармония тарафыннан әле безнең планнарыбыз алга таба да бик зур. Әлбәттә, һәрбер әйбер ул зурайырга тиеш, зал да зурайырга тиеш, халыкка мөмкинлекләр дә зурайырга тиеш. Мин шуны әйтәм, менә бүгенге медальне такканнан файдаланып, әле генә уйлап куйдым, менә кешеләр ике төрлегә бүленә икән. Аның берләре җимерүче, берләре төзүче. Без әлбәттә төзүчеләр ягына керәбез. Һәм бер кечкенә генә сорау бирәсем килә. Сугышта кем җиңә? Җавабы да бик гади генә. Сугышта көчле дә җиңми. Сугышта акыллы да җиңми. Сугышта һәр вакыт кем күбрәк җимерә ала, шул җиңә. Без җимерүче халык түгел, шуңа күрә без төзүче халык. Без булдыклы халык. Мин сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Без шушы төзүчеләр буларак, без милләт ара йөреп торабыз. Менә бүгенге концертыбыздан күрәсез, без уйгырлар янында булып кайттык, без әле генә булып кайттык Дубайда. Без һаман көпчәк өстендә, һаман татарны күрсәтәбез, үзебезнең булдыклы халык икәнебезне һаман дәлилләп торабыз. Кая гына барсак та, безне татарлар дип яратып каршы алалар һәм бик мәртәбәле рәвештә озатып калалар, яңадан чакыралар. Шуңа күрә мин бик горурланам шушы татар халкының баласы булганыма һәм сезнең белән бергә шушылай концертларда очраша алуыбызга. Илләр көннәр тыныч булсын иде. Төзүчеләргә бик зур рәхмәтемне әйтеп, тагын да матуррак тотырга вәгъдә биреп каласым килә. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, Рим Шафикович. Спасибо большое. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә концертыбызны башлыйбыз.
Tataristan Urumchi Do'stlar komandasi. Тыңлайсызмы мені? Бұ мен татар маңы. Дүния мәркәзінде күйләр сабан туя. Мен бик күптән инде шушы уйда йөрим. Бар җиһанга сине тыңлатырга телим. Татар маңа килә җиде диңгез аша. Океаннар аша, илләр дәшә миңа, җилләр дәшә миңа. Тынма, татар көйе, уйга калсын дөнья, уйна, җырла, бие. Өйдәшләрем минем, көйдәшләрем минем, җырдашларым минем, моңдашларым минем. Байкал, Зия, Сакмар, Чулман, Идел, киләчәккә әйдәп, тарих шаңа килә. Киләчәккә әйдәп, татар маңа килә.
Атай қара алпа келе. Алпасында бірәу келе. Отырғанда уй емірі. Таянғанда тау емірі.
Nefis. Nefis. Reis. Danis. Haybulla. Бешсен әлбіз үзібіз, егетлерді күзібіз, тыпыр-тыпыр бейбіз. Бешсен әлбіз үзібіз. Дыния, Нафиса, Рейса, Фния, Халиля.
Филармонияда фестивалында Қазан био ансамблі. Қазан био ансамблі.
таянып беләгемә. Гөлсине уйлап торамын таянып беләгемә. Алый дилдән быргып килә шылбырлары бушага. Шылбырлары бушага. Дәрәс төбендә гөлем бар син шуларга охшаган. Дәрәс төбендә гөлем бар син шуларга охшаган. Siz dostlarımla şaldan göktегі yıldızlarga. Göktегі yıldızlarga. Sağlık bilen bәхет sizge barımızga da. Sağlık bilen bәхет sizge barımızga da. Sağlık bilen bәхет sizge barımızga da. Әлфия, Ларин, Алсу, Гүлия, Рүстәм, Гülşan, Илнур, Эрвинас, Радик. Gülşan. Haydi! Филармонияда фестивалында Татарстан Республикасының фольклор музыка дәүләт ансамбле.
Kazan Biyo Ensemble. Üzeremde minem nurlar tige saman nursuz kala gibi çarmarımda süzler ise yakla sinen isen minem çönale aman sen gert aman sinen gisen sen gert aman Sinen isen ale aman sen gert aman sen gert aman Ey amatlı bilgisizlik tizrag açıl tizrag özger Ayaz kembul tizrag yaktarak gitsin yüreğimden Çangıları luka gitsin burcuları Luka gitsin
Sayramalar sana dolaştı sayranlar vanide Sayramalar sana dolaştı sayranlar vanide Uğram diye bizi de gel Uğram diye bizi de gel Şıkmasın düşman sizleri şıksanız evimizde gel Hey! Şıkmasın düşman sizleri şıksanız evimizde gel Şıkmasın düşman sizleri şıksanız evimizde Uğramına yemşik tuttağan Şeyyesi şukalanmağan Eyle dostları Meryem'ler yapılanmağan Eyle dostları Meryem'ler yapılanmağan Ay canıya bakın borana Bu havay şelini vuran Bu asıp gitkeni yolunu gülsem Üzene göre gelmey bulan Bu asıp gitkeni yolunu gülsem Üzene göre gelmey bulan Verişleri berem kille Başı dinguzi para Kerfeğinden geller damar Gülsem yüreğim yanar
Muğayağın olsa olsun kızlar güle kalmasın. Muğayağın olsa olsun kızlar güle kalmasın. Oynari jırvari bir şavulda unnike. Unnike'nin arasında başa para ninnike. Unnike'nin arasında başa para ninnike. Pam pam pere pere pam pam pere pere pam pam pere pere pam pam pere pere pam pam pam. Pere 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 pam pam pere pere pam pam pere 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 pam pam pam. Pere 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 pam pam pam. Kızlarım da hürmetim şırlakların aslına. Hey kızlarım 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 acırladım. Oynari jırvari kızlarım bacırladım. Yaşlıdır kırmaz iken beni kızmadırlar. Yaşlıdır kırmaz iken beni kızmadırlar. Hey! Hey! Suda bakan kızlara. Sin sağınsam ayva para, git sağınsam yıldızla. Sin sağınsam ayva para, git sağınsam yıldızla. Sazlar kınna sazlar geçtim sular salgın ulsara. Oynari jırvari sular salgın ulsara. Kalem aldım hatlar yazdım kızlarıma kimsige. Kalem aldım hatlar yazdım kızlarıma kimsige. Sahnede Tataristan Respublikası'nın folklor müzikisi Davlat Ansamblı. Şeşmenin bakşağa, oynari jırvari, şeşmenin bakşağa. Şeşsem de gel bakşağa, şeşsatmayman akşağa. Şeşsem de gel bakşağa, şeşsatmayman akşağa. Şeşsatmayman akşağa.
Татарстанның атқазанған артисткасы Альфия Махамадиева.
Dios que está en los cielos. Nosotros somos la alegría de la vida. Para alegrar a Dios, Nosotros somos la luz del mundo. para alumbrar a Dios, Nosotros somos la sal de la tierra. para sabor de Dios, Nosotros somos la voz del camino. para cantar a Dios que está en los cielos. Asli bahar içemem bülbül olmasa Gülzar seyrin eylerim el dil olmasa Aman ey aman Gari dağlar Karlı bular karsız bulmaz Yiğit başı aman bulsa Yağlı bular yağsız bulmaz Aman ey aman Kaysı felek burcunun bir öpür envarsın Kaysı sedef burcunun gevher şehvarsın Kaysı kutan
Күлкілерден рәхәт етіп күлә білсәк, яманлықта вақытында күлә ілсәк, яшәу ярый бу дөньяда. Ата улны, ана қызны білген шақта, яхшы уйлар безнең белә йөргән шақта, яшәу ярый бу дөньяда. Кич җитеп, авыл иләре утлар алса, яшьләр картлардан тапкыр сүзләр ота алса, яшәү ярый бу дөньяда. Әнисен күмәргә улы кайтып җитсә, Шәрдуган куярга да бер кайтып китсә, яшәү ярый бу дөньяда. Картларның тезен җылытса, оныклары, аларның бит бу иң татлы минутлары. Яшәү ярый бу дөньяда. Яшәү ярый бу дөньяда. Кайчакта үзеңне бәхетсез тоясың, өметең гөлләрен җирезә. Нигә соң, күренми кояшы, тормышы сәер башыйса. Минутлар, бәхетсез сәгатьләр, барысы да мизгелдәй бер уза. Нурыңны кыйып кал, гомреңне кыйып кал, тормыш ул сәрле бер могҗиза. Бәхетле минутлар, бәхетсез сәгатьләр, барысы да мизгелдәй бер уза. Нурыңны кыйып кал, гомреңне кыйып кал, тормыш ул сәрле бер могҗиза. Кайчакта үзеңне бәхетле тоясың, күңелне иркәләп нур йөзә. Бер җанга кояшың, ишекләр коясың, тормыш ул сәрле бер могҗиза. Бәхетле минутлар, бәхетсез сәгатьләр, барысы да мизгелдәй бер уза. Нурыңны кыйып кал, гомреңне кыйып кал, тормыш ул серле бер могҗиза. Нурыңны кыйып кал, тормыш ул серле бер могҗиза. Бәхетле минутлар, бәхетсез сәгатьләр, барысы да мизгелдәй бер уза. Нурыңны кыйып кал, гомреңне кыйып кал, тормыш ул серле бер могҗиза. Бәхетле минутлар, бәхетсез сәгатьләр, барысы да мизгелдәй бер уза. Нурыңны кыйып кал, гомреңне кыйып кал, тормыш ул серле бер могҗиза. Нурыңны кыйып кал, тормыш ул серле бер могҗиза.
Kulakları yesin, ne gitsinler gül yesin. Kulakları yesin, ne gitsinler gül yesin. Ay nurları diye bildim o iken senin yüzün. Ay nurları diye bildim o iken senin yüzün. Şımadım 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 yesinler gül yesin. Şımadım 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 yesinler gül yesin. Sandığı aşağı bitmesiyle cidden gözüne gidersin. Sandığı aşağı bitmesiyle cidden gözüne gidersin. Şanım ayıpsı yapayım şanım nerindesin. Şanım ayıpsı yapayım şanım nerindesin. Şumadam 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 şanım nerindesin. Şumadam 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 şanım nerindesin. Düşlerime göresinle kuşlarımdır ağlasın. Düşlerime göresinle kuşlarımdır ağlasın. Bir kolumda söz emeğden diğerde yuvalasın. Bir kolumda söz emeğden diğerde yuvalasın. Şeylerine şeyledin de kulübe keyif gene. Şeylerine şeyledin de kulübe keyif gene. Birge bulsa gayteriydim bağalman deyip gene. Birge bulsa gayteriydim bağalman deyip gene. Şamadım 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 bağalman deyip gene. Şamadım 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 bağalman deyip gene. Eyle ıslacırla bağlı girmesin gergeğimiz. Eyle ıslacırla bağlı girmesin gergeğimiz. Dikilmesin gergeğimiz, bir doğanda yüzümüz. Dikilmesin gergeğimiz, bir doğanda yüzümüz. Şımadım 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 şarlıyımız da değiliz. Şımadım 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 şarlıyımız da değiliz. Filarmoniya festivali kısalarında çıkış yası Tataristan Respublikası'nın folklor müzikisi devlet ansamblı.
Qozon Biyu ansambli san'at yetakchisi Tataristonning xalq artisti Chulpon Zakirova. Folklor muziqchi davlat ansambli san'at yetakchisi Haydar Fayzrahmonov. Qadrli do'stlar, biz mana shulay darrov o'zimizning respublikamizni, Tataristonimizni, Xitoy davlatida o'zimizning qon qardoshlarimiz Uyg'ur avtonom respublikasida ko'rsatib qaytdi. Ular bizni naq sizning shekilli olqishlab, oyoq ura uzatib qoldilar. Bizga aytdilar, Tataristonga qaytgach, ulardan ko'p salomlar topshirildi. Biz shularni bizga sig'ishimiz osha, Filarmoniya festivali osha sizga topshirdik. Bir ko'tarib qo'l chopib qabul etib olingizlar. Men endi bu zalda büyük bir konsertlar qilganim bor. Ham shuning ishida mana Chulponga ham onun turkumina o'zimning ansamblim ismidan, Filarmoniya yetakchiligi ismidan ulug' rahmatimni bildirasım kelar. Chunki ular bizni bilan bek tatuvlik, bek motor etib, biz qo'lga-qo'l tutishib ishladik. Ham onun natijasi bugun mag'ayin sizga ko'rinib turadi. Rahmat sizga bek zo'r. Biz sizni qabat Filarmoniya zalında, Abdullah To'qay ismi yurtgan Filarmoniya zalında konsertlarimizga kutib qolamiz. Esen, emin bo'ling'iz. Qabat shuna shuga qadar.